Нәнәмнең васыятлары. Ал таңнарны, балакайым, бисмилла белән башла. Аш белән җавап бирәләр атылган явыз ташка. Йокыларга талган чакта рәхмәт ука Худайга. Кодрәте аның һәр кайда, хәтта бөртек бодайда. Иртән торгач урының җәй, шайтан аунап ятмасын. Үзләренә җитмәс аңны сиңа беркем сатмасын. Ашагач та кашыгаяк ю шайтан ялап куймасын. Шама белеп сөйлә сүзне, сине кеше тыймасын. Мыжык булма, елак булма, өйнең котын җибәрмә. Үпкәләрне сөйлә, балам, бары искән җилләргә. Таңлар белән балакайым, Худайдан бәхет сора. Начар төшләр күрсәң дә гел, яхшыга гына юра. Рәхмәт ука Худайга, тыныч таңнар атканга. Күзен ачып кинәнеп, яңа көнгә бакканга. Дөрес сүзләр сөйлә, балам, ялганны Ходай сөйми. Ходай сөймәгән әдәмгә, бел, балам, бәхет тими. Кеше яшен алма, балам, уйлап сөйлә сүзеңне. Бу дөньяда көчле түгел, җиңә, балам, түземле. Көенешләр кайгы түгел, түземлегеңне җуйма. Җырлап та ал, елап та ал, сагышны эчкә җыйма. Камыр куйсаң, җырлап куй, җырлы ризыкны тик җәй. Табын әзерләгән чакта уйлай күрмә кара уй. Уйла һәр чак изге уй.